Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbat iyasi bo'lgan Allah ismi bilan ixtibarıgızga büyük İslam taqlimatına bağışlangan Başkırstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının bugünkü programmasının çıkarılışını taqdim etamiz. Haberiniz bolsun. Bu günlerde Başkırstan Cumhuriyeti Kırmızkalı rayonu Buzayaz tübeginde Süykli Peygamberimizin merhamet etkenler merhamet görür, suygan kişiler suyulur, unutmagan kişiler unutulmaz degan nasihatine dayanıp Buzayaz'da hayran tamaşa o'tkazildi. Bu tamaşada balalar, ata-analar, devaniler, umuman bu avulning ziyolilari barcha xalqi qatnashdi. Buzayaz xalqlarına bu hayran tamaşanı uyushtiruvda Şışı tübekte tuğup üsken Merkuri Savda O'zagining general direktori Ayrat Mudarrisoğlu Süleymanov qatnashdi. Ol yıllar davamında Buzayazlarning turmush kun ko'rishlarin diqqat nazarında tuta. Sabilar bu bayramda o'zlarining tarixlarin, vatan için, millet, din hem İslamiyet için can atışlarının hem de bugünkü günde o'zlarining baxtli balalar buluğu hakkında şiirlar söylediler. Ulug' vatanımızga hem halkımızga madhiya kıldılar. Bu kişide Ayrat Mudarrisoğlu Süleymanov o'zi de can yüreğinden çağırış yasadı. Ol o'zining sabiy şaqlarin, bu avulning tarixinin yaktı sahifelerin hem o'zining ko'krak sütünü halal etken atkasının ömrün ko'nglinden kişirdi. Buzayaz halkına tağı da zirak zihin, kamil akıl, tolu iman tilep, alar bilen birlikte ömür kişirüler nasip eylesin deb tilekler tiledi. Buzayaz tübeginde yaşaşı ziyalılar o'zlarining hissiyatlarin bu hayran görüşü kişilerinde fikirlerini ana şulay gövdelendirdiler. Bizning avul xalqlari turunda мероприятие. Balalar o'z сочиненияларын yozib, şuşu сочинениялар bilan выступать eteler. Arxivda ulularning yurtlarına yürüp, informatsiya olib, şuşu воспоминанияларны yozib, konkursda участвовать eteler. Bizning şuşu сочинение konkurslari onlardan başka yıllarını ötkərəbiz, еще şiir yazalар balalar. Ну, литератураға прививаем любовь к литературе. Шуннан балалар шушындай бир язган вакытта аларның стремление яхшырак булырга, олданрак булырга, соревнование формасында ул всегда способствует балалар әйбәт укысын, акыллы булып үссеннәр, үзләренең илләренең тарихларын белеп, развитие өчен кирәк. Безнең бу мероприятиене ул елда үткәрә безнең спонсор, попечитель Айрат Мударрисович Сулейманов. Ул безнең хәзер 93 елдан бирлеге безнең попечитель. И күп итеп мәктәпкә булышуыннан башка менә шушындый мероприятиеларга ул бик алдан йөри. Подароклар, призлар балаларга алып кайтып, лиш балалар язсыннар, лиш балалар спорт белән заниматься итсеннәр. Шушындый кеше ул үзе дә алдан йөреп әзерли шушы мероприятиеларны. И балаларны да кузгалтып җибәреп яхшылыкка бара. Үзем мин Бузаяз авылыннан монда үстем, монда тудым, үстем, мондагы мәктәпне укып беттем. Мин шансы мәктәпне укып беткәч, монда эшләргә кайттым. Инде менә һәр 27 ел бу мәктәптә эшлим. Директор булып 10 ел була инде. Безнең мәктәп 9 елны реконструкция үтә. Шуның өчен әлеге менә шушындый матурлыгы 9 елдан бирле капитальный ремонт үткәрелде инде. Шунда да әйтәсем кили правительство, республиканың правительствосы, шуннан соң администрация района бик күп көч салдылар шушында. Но әйтәсе кили, что шушы Айрат Сулейманов безгә монда тоже бик нык ярдәм кулы сузды. Мебельләр алып биреп, проекторлар, оборудование. Менә без анарга бик рәхмәтлебез. Безнең школга килеп кергәч тә, соң ягына карасаң, спортивный комплекс бар.
ул воркаут дип атала әлегечә современный буенча. Шушындый комплекс, шундый воркаут безнең районда бер школда да юк. Аны ышаныч белән әйтеп була, мин әйтәләм аны, потому что аны менә как раз безнең Айрат Мударисович чит илдә карап кайткан. Ниндиләр анда булалар, что дворларда, школларда шушындый снарядлар торалар. И шуны үзенең эскизы белән ясатып, безнең мәктәпкә әлегә баягы бүләк итте. Менә ул нәрсә өчен әйбәт. Ул школга кергән вакытта балалар школга килгәндә дә, чыкканда да турникка, брусьяларга, анда пресска чәтитә торган. Бик яхшы әйбер инде. Аны ничек түләсәң дә ул нык яхшы әйбер. Аның школга кергәндә уң ягына керсәң, безнең парк бар. Ул парк брусчатка белән эшләнгән, менә скамейкалар кайтарылды, әле фонарьлар куйдырды. Аның ул тоже Айрат Мударисовичның бүләге. Ул әйтте, балаларның военно-патриотический клуб бездә бар. Шушы военно-патриотический клубта тоже аларга ул маршировкалар кирәк, ул ниндидер занятиялар кирәк. Шундый матур, нормальный парк формасында площадка булсын дип шушыны эшләдек. Бүген без Бузауяз авылының мәктәбендә бик әйбәт мероприятиедә катнаштык. Алар тарихны өйрәнү, Башкортстанны оештыруга 100 еллыгына багышлаган әйберләрне әзерләү һәм үзләренең Бузауяз авылының Кырмыскалы районының башы икәнен белгән балалар белән очраштык. Шул кадәр матур итеп әзерләнгәннәр. Балалар бу инде беренче генә мероприятие түгел, алар берничә мәртәбә моны күбрәк финансировать итә дә и оештыра да Айрат Мударисович Сулейманов. Онарга бик шатлар алар аның килүенә. Монда безнең тагы башка халыкларда катнашты, күп кенә киләчәктә авыл музеен оештыру турында да сүз барды. Һәм балаларның ана теле белү турында, онытмау турында, дин хакында да бер нинди дә курыкмыйча әйбәт итеп балалар үзләре сөйләүдә бик ошады безгә. Шуның өчен монда инде бу мероприятие башка мәктәпләрдә дә, башка авылларда да бу 100 еллыкка багышлап үткәрелсә бик әйбәт мероприятие булыр иде. Авыл халкы үзенең борынгысы белән дә куансын, шатлансын. Борынгысы белән дә аларның бик күп вакыйгалар булган монда. Бик күп ардаклы кешеләр чыккан моннан. Аларның Башкортстанны оештыруда, районны оештыруда, халыкны саклап калуда, телне саклап калудагы хезмәтләре бик зур. Мондагы аларны сана бетергесез. Шуның өчен безгә инде Бузауяз авылы халкына куанып, шатланып, киләчәк буынны үзләре кебек матур итеп тәрбияләп, аларга әлегечә заманча билим бирдереп, телне саклатып калдырып, аларның кеше булып калуларына һәм илебезнең бай, илебезнең бердәм, илебезнең куәтле булуын оештыруда хезмәтләре күп булыр дип ышанып калабыз һәм аларга бу юлда иң изге теләкләр телибез. Бузауяз орта мәктәбендә татар теле 2нче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка кадәр үткәрелә. Дәресләр күп түгел. Бер дәрес татар теле, бер дәрес әдәбият. Ләкин шуңа карамастан балалар тырышып, шөгыльләнәләр, укыйлар. Ничек булса да шигырьләр, әкиятләр укырга тырышалар. Һәм инде класстан тыш дәресләрдә бигрәк тә Диләпа Булгакованың дәресләр, хикәяләрен яратып сөйлибез, укыйбыз. Фәнил Әсәновның хикәяләрен бик яратып укыйлар. Рус балалары да бар. Рус балалары әкренләп сүзлекләр ярдәмендә татарча өйрәнәләр. Һәм инде татар балаларына караганда дәрес вакытында әзрәк эшләйләр. Ләкин инде ничек булса да тырышалар, үзләренең яхшы билгеләр аларга тырышалар. Һәм инде без алар белән күбрәге сүзлек өстендә эшлибез, сүзлек белән эшлибез инде. Нинди юлларда biz her yaşayız Respublikamızda. Nindi başınalar, nindi üyler, nindi şehirler tüzüle. Halkının
bir ilişinde qanagatsizlik var. Demek, qırsak toqlığı var, kiyim bik ko'p, lakin ruhiy açlık elimizde var. Mana şunun için benim de canım sizle. Eğer de bir milletinin ko'ngli hikmetde iken, bu baxitsiz millet. Eğer de bir milletinin ko'ngli hikmetde iken, bu baxitli millet. Mana biz yaz halkı baxitli millet. Bugün olar o'tganlarin milletni parlaylar, fikrliler. Nişek baxitli kelajekka nindi yo'llar bilan boramiz deylar. Hem bugungi buyuklarımızın nasihatlari için Ayrat Laris o'g'li G'ali janoblari Suleymanovga hem bugün jurnalistlar, o'qituvchilar, millatning ziyolilari o'z nasihatlarin sizning ko'ngillaringizga solashaqlari sabilarimiz bolalar. Ular sizning yuraklaringizda. Siz bit farishta yuzli bolalar. Ular irliq, ma'naviy irliqlar bo'lib shatab chiqsinlar da il için, millet için, vatan için hizmet etüler nasip eylesin deyip dualar kılmaktamın. Rahmet varınız kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu rivayet yılan hem onun kuyruk ernişi hakkında. Bir vakit avul kişisi otun yorganda yakındağı ağaç koğuşundan qora yılanның sozulup, alжып, halsizlenip qarab turganын көре. Bu kişi yılanның halin bik tez anlap, anarga merhamet ko'rsatirga bular. Hem o'zining yanında bulgan sütni kassaga salib, yılanның koğuşu şu yarık tarafına getirip koya. Yılan bu sütni işe hem hallenip gite, yüreğine dert, kalbine kuvvet kile. Hem de bırılıp koğuşka kirip gite de birazdan soň yangadan gelip çığa da süt içken kassaga bir altın tanka kuya. Bu halini ko'rgan avul kişisi gözleri şağıla hayran bola. Şulay ettirip ikinci günni dağda kişi bu avul kişisi yılanның koğuş yanına bir kese su, bir kese süt kuya. Ayında yılan ona dağda altın tanka çıkarıp sala. Mana bu hal bik ko'p günler qabatlana. Avul kişisinin keyfi heybet. Çünkü bu kadar kirim, bu kadar her gün fayda, bereket kile. Bir kase sütke, bir tanka altın akşa. Günlerinin birinde bu ey hocası hacıga getirge bula. Ramazan ayından soň ol bik yaxşı etip äzirlene. Hem kitiri aldından özünün kişi oluna, oğlum, min hacıga gitem. Sen indi gün sayın bu yılan koğuşu tarafına bir kese süt koy, ol sana bir altın tanka çıkarıp salır deyip irete. De hocalık bilen idara etüğünü balasına ışandıra. İndi bala etisi hacıga gitkeş gün sayın yılanga bir kese süt bire, yılan ona bir altın tanka çıkarıp sala tura. Günlerinin birinde yılan bırgalanıp, sırgalanıp, şoğuşup kelgenin bala kinet көріп, аңырдан қорқып, yılanға қолындағы bulgan kürek bilen suğa. Hem yılanның kıyırığı üzüle. Yılan da kıyırık ernişinden, kıyırık avurtuğundan can aşısı bilen balaga taşlana. Hem balanı şağa. Bala ule. İndi
әтисе хаждан кайткач, бу бала белән нинди хәлләр булганын акылыннан, фикереннән кичерә. Бала өчен бик хәсрәтләнә, бик üzгәләнә. Шулай озак ойлана, нәрсә эшләргә, бала өчен әрнү, üzгәләнү ме, әллә көн сайын килеп торган алтын акча хакында фикерләргәме дип уйлангач, бераздан соң ул йыланның янына барырга була. Йыланның янына бара да, йылан, шык, без үткәннәрне онытыйк, яңадан дуслыкны башлыйк дип мөрәҗәгать итә. Йылан аңарга булай ди: юк, булмас. Инде миндә койрык әрнеше, койрык авыртуы булганда, ә сездә бала хәсрәте, бала әшеше булганда, без синең белән дус була алмабыз дип җавап бирә. Газиз мөселманнар, әлбәттә бу риваяттә бик күп фәһемнәр бар. Бу риваяттан бик күп дәресләр алып була. Әгәр дә дәрес алучы зирәк зиһенле, камил акыллы, тугры фикерле белүче булса, бу хикәядә кешене гомер буе бәхетле итәрлек хикмәтләр бар. Кайсы бер динсезләр мөселманнарга ашу тоталар. Ә кайберәүләре, кайсы бер әхлаксызлар яхшы кешеләргә нәфрәт тоталар. Бу динсезләрнең һәм әхлаксызларның ошбу хикәядәге кебек койрык авыртуы, койрык әрнеше кебек үпкәләре бардыр. Мөселманнарның диненә, мөкаддәс һәм мөбарәк төшенчәләренә йылан кебек ташланалар. Мөселманнарның да аларга каршы бала үкенеше кебек, бала әрнеше, бала хәсрәте кебек үпкәләре бар. Димәк, бу ике карашлы төркемнәр үз ара дус булып яши алмыйлар. Адам баласының тарихы, тагдире шундыйдыр. Милләтләр арасында да менә шундый койрык әрнеше кебек үпкәләшүләр бар. Үзләренең музыкларына тугры калу ниятеннән алар бер-берсенә ачу саклыйлар. Әйе, әгәр дә бер милләт, әгәр дә бер кеше күңелендә үч, нәфрәт саклый икән, андый кешеләр җир йөзендә бәхетле булып яши алмыйлар. Нәкъ шушы хикәядәге кебек, динлеләр динсезләргә яхшылык эшләмәс һәм эшли дә алмас. Димәк, үткәннәрне онытырга ярамый, динсезләргә юл ачарга, форсат бирергә ярамый. Нур театрының зур залы НЭП заманына күчә. Илебездә чираттагы үзгәрешләр чоры, әмма ихтисадта булган үзгәрешләр саф хисләргә камачауламый. Ул аңа хатлар аша гашыйк була, озакламый конвертта язылган адрес буенча сөйгән ярын күрергә килә, әмма ишекне башка кеше ача. Гафу итегез, Рәхмәт Туташ. Чынлап та бик зур аңлашылма. Узган гасырның 50-нче елларында драматург Әхмәт Фәйзи Галиаскар Камал исемендәге Казан Академия театры өчен махсус отышлы кияү әсәрен яза. Төрле сәбәпләр буенча спектакль сәхнәгә куелмый. Берникадәр вакыттан соң Нур театрының баш режиссеры Байрас Ибраһимов үз китап коллекциясын барлап чыга һәм онытылган комедияга топ була. Пьесаны ул коллегаларына күрсәтә. Барысы да бер тавыштан пьесада тасвирланган хәлнең актуальлыгын ассызыклый. Минем кебек тәҗрибәле сәүдәгәр я министерствода берәр урын табылмасмыни. Әйе, мактанып әйтмим. Әмма минем гаделлекне белән монда бетмәсә, бетерсә маха бирмәгез кияү. Спектакльдә ике состав артистлар катнаша.
Аларның һәрберсе сәхнәдә үзенчәлекле образ тудыра. Шагыйрь, фронтовик, районторг җитәкчесе, сугыш герое командир Әсхәт Моратовны Эльмир Газизуллин уйный. Артист өчен бу беренче хәрби роль. Үз файдасы һәм материаль хәле өчен генә куярган хатын-кызларны бүгенге көндә дә еш очратырга була ди Эльмир Газизуллин. Менимчә, иң беренче мәхәббәт булырга тиеш. Мәхәббәт булганда гына барысы да булыр. Инде ул бу спектакльдәге хатыннар хәзерге заманда да урысча әйткәндә актуаль. Кемдер яратып кияүгә чыга, кемдер инде выгода эзләп кияүгә чыга. Ауыр холыклы Рауза, ягъни Тамара Туташ, ир егетләрнең күңелен газаплый. Әмма җавапсыз гашыйк булган Шаһит өметен өзмей. Рольне башкаручы Фәнил Газетдинов әйтүенчә, җавапсыз мәхәббәт аңа да таныш. Артистның мондый хәлдән котылу өчен чаралары, үз киңәшләре бар. Үзеңне үзгәртергә. Һәм ул мәхәббәтем өчен шуны эшлим дип түгел, үзең өчен эшлә, үзең яхшына. Үзең яхшыланасың икән. Һәм ул да синең артың каралы яхшылана, карыйм әле аның артыннан дияшәксең. Тамашачыны НЭП вакытына тулысынча күчерү өчен Башкортстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Альберт Нестеров Нур театрының рәсемнәре һәм тегүчеләре белән бергә күп көч салган. Кызыклы костюмнар һәм чагу декорациялар моңа дәлил булып тора. Артистлар исә үзләренең гримнарын аеруча билгеләп үтә. Безнең гримнарыбыз да үзенә күрә бер төрле, үзебезне үзебез көзгедән танымыйбыз, хәтта иногда бер-беребезне танымыйбыз монда. Шуңа бик мәзәк булып тора, йөрүшләребезне үзгәртеп, шул вакыт дәверенә кайтырга тырыштык инде. Отышлы тормыш комедиясының геройлары табыш эзли, әмма аларның уйлары тормышка ашырмы икән? Тамашачылар тын да алмыйча сюжетның чишелешен көтә. Больше всего запомнилась вот эта молодая девушка с этим главным героем. Надеюсь, они останутся вместе в конце. Бик матур комедия, ул бит барыбер теге нык тарих менән бәйле. Актерлар шәп. Прям күңел күтәрелеп, күтәренке кайф менән матур итеп карап ултырабыз. Актерская игра. Вот, очень интересно было смотреть, перевод хороший тоже. Мы, честно, татарский не знаем, с переводом все понятно было сразу. Узак йөрисең менә театрның, спектакльнең влияниесе белән узак итеп. Искә аласың, ошаган спектакльләрдә барсы да алай түгел. Кайберләрен онытыла, кайберләре мәңгелеккә истә кала менә шулай. Миләүшә Латыйпова, Илдар Яникеев, Нур театры. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, иман яшәгез туганнар.